Бүгін Егорның күптәнге хыялы тормышка ашачак. Ул кичкенәдән чын танкта йөреп карарга теләй. Тик хәрби техникага утырганчы кайбер кагыйдәләрне белергә кирәк. 6 яшьлек Егор абыйсы Кирилл белән Казанның танк училищесында өйрәнүләр уза. Иң башта менә шундый шлемофон кияргә кирәк. Ул колакларны көчле двигатель тавышыннан саклый, аның ярдәмендә башка хәрбиләр белән элемтәгә чыгалар. Балаларның хыялы тормышка ашканын әниләре дә күзәтә. Рядом с нашим домом есть парк Победы. Без җиңү паркы янында яшибез. Еш кына шунда йөрибез. Анда танклар да бар. Балалар хәрби техникаларга менеп уйный һәм бер вакыт Егорның шын танкта йөреп карау теләге барлыкка килде. Балаларның хыялларын чынга ашыруны сорап, алар хәрби училищега хат язган. Уку йорты җитәкчелеге бу тәкъдимне хуплый. Егорның җитди авыруы да бар. Хыялы тормышка ашу зур шифага тиң. Как только вот нажал на педаль, скорость увеличивается. Бу әле чын танк түгел, тренажер биредә барсы чын барлыктагы кебек. Училищедагы курсантлар да нәкъ шундый өйрәнүләр уза. Инде монысы Казан читендәге танк полигоны. Егор белән Кирилл чын танкта капитан урынында утыра. Механик бер газга китереп басуга 46 тонналы техника куе төтеннәр чыгарып кузгалып китә. Сбылась мечта. Спасибо. Очень было им интересно. Балаларга бик ошады, шатлыктан авызлары колакларына җитте. Балаларга генерал үзе уенчык танклар бүләк итте. Чын шлемофоннар да аларга калачак. Хәрби уку йортында сабыйларның хыялын тормышка ашу беренче генә очрак түгел. Мечта ребенка это... Баланың хыялы һәр чак тормышка ашырга тиеш. Алар чын егетләрчә кул кысып күрешәләр. Балаларның чираттагы хыялы хәрби булу. Моның өчен алар бераз үсә төшкәч танк училищесына укырга керергә ниятләй. Илдар Сафиуллин, Олег Мельников, Яңа Гасыр каналы.